Пакистанның Пешавар шәһәрендә интихар һөҗүмендә кимендә 5 кеше һәлак булды, дистәләгән кеше яраланды. Хәрби көчләрнең югары дәрәҗәдәге офицеры утырган машина янында булган шартлауда офицер үзе исән калды. Полициянең матбугат вәкиле һөҗүмне Төньяк Вазиристанда Талибанга каршы көрәшкә җавап булуы мөмкин дип фаразлады. Вазифасыннан китүче Афган президенты Хамид Карзай үзенең соңгы чыгышын АКШны тәнкыйтьләү өчен кулланды. Вашингтонга тынычлык кирәк түгел, Талибан белән сугышны көнбатыш башлады, диде Карзай. 13 ел президентлыгы дәверендә Карзайның АКШ белән мөнәсәбәтләре киеренке булды. 22 сентябрь көнне Ирекле Сүрия армиясе Алеппо шәһәренең көнчыгышына җыелды. Көнбатыштагы беректәшләр ярдәмендә Сүрия гаскәрләре Ислам дәүләте сугышчыларына каршы көрәшә. Бүген АКШ Сүриядәге Ислам дәүләте сугышчылары һәм Әл-Каида җыелган дип фаразланган урыннарны утка тота башлады. Әрмән башкаласы Ереванда кеше бизнес ияләре хөкүмәт бинасы каршына җыелып, яңа салымнарга протест белдерде. Яннарына премьер-министр Хофик Абрахамянның чыгып таралырга кушуы, таләпләрне соңрак карап чыгарга вәгъдә итүе дә җыелган эшкуарларны тынычландыра алмады. Ачу белдереп урамнарны ябарга теләгән пикетчыларны полиция куып таратты. Төркмәнстанның көнчыгышында балалар һәм укытучылар мамык җыя. Мамык кырларына балаларны чыгару 2005 елда тыелган булса да, соңгы елларда яңадан уңы җыярга торган саен күбрәк мәктәп укучылары җәлеп ителә башлады. Мамык Төркмәнстанның нефт һәм газдан кала дөньяга иң күп саткан 3нче байлыгы. Казакстаннан хаҗга китүче мөселманнар Алматының иң зур мәчетенә җыелды. Сәфәргә чыгар алдыннан биредә аларга оештыру эшләре, яшәү шартлары һәм Мәккәдәге дини мәрасимнәр турында аңлаттылар. Быел Казакстаннан хаҗга 5 меңләп кеше бара.